Безнең Чаллы шәһәрендә Татар китапханәсе дип аталган китапхана, ул бердән-бер. Китапханәләр системасында 18 китапхана бар. Үзәк китапхана ул 19-нчы. Бөтен китапханәләр челтәрендә фонды 700 мең дәнә рус китапларын тәшкил итә. Шуның 99 меңе генә татар телендә китаплар. Безнең үзебезнең Яңа шәһәрдәге китапханәдә 17 мең дәнә китап бар. Шуларның хәзерге көндә татарчасы 13 мең, рус телендә 6 мең. Безнең балалар бүлеге татар һәм рус телләрендә китаплар тупланган. Китапхана белән мин дә таныштым. Шуннан да монда инде урыс китаплары шактый күп. Менә инде ел сайын алар ни күләмдәрәк кайтарыла. Татар, урыс китаплары бер дәрәҗәдә инде, яки инде аерымлык бармы? 12-нче елда безнең татар китапханәсенә кайткан китаплар, 12-нче елда рус китаплары 404 дәнә булса, татар китаплары 662 дәнә булган. 13-нче елда рус китаплары 851 дәнә, татар китаплары 686 дәнә. Менә инде 14-нче елда рус китаплары 1243, татар китаплары 503-кә генә калган. Бу саннардан күренә инде безнең туган якны өйрәнү китапханәсе дип алган татар китапханәсе руслаша бара. Моның сәбәпләрен безнең җитәкчеләрдән сорарга кирәк инде. Менә бит инде чынлап та шушы китапханада хәзер урыс балаларында, урыс кешеләрендә күрергә туры килә, шулай ук инде татар укучылар да керә монда. Һәм инде шушы татар мөхите, хөкем серлек шушы китапханада инде менә урысча сөйләшүчеләр күбәя барган шикелле. Менә бу комачаулыклар тудырмыймы сезнең эшкә? Бу хактан да шулай, рус милләтеннән булган китап укучылар кирип, бездә нишләп рус китаплары аз сездә, нишләп һәрбер аларның сораган китапларын без кайнатландырып бетерә алмыйбыз, чөнки без туган якны өйрәнү китапханәсе булгач, татар һәм рус телләрендә күбрәк тарихи китаплар, татар әдәбиятының татарча-русча тәрҗемәләре. Ләкин алар рус милләтеннән булган кешеләр безгә күбрәк рус китаплары соравы безгә уңайсызлык тудыра. Чөнки без аларның сорауларын канәгатьләндерә алмыйбыз, бөтен китапларын да туплый алмыйбыз. Аларны туплый башлагач, без инде гомуми китапханәгә әйләнәбез. Безнең үзебезнең татар китапханәсе дигән төсебез югала барасын. Бу елларда бу чараларны без татарча үткәрәбез, балалар белән дә, уллар белән дә. Ләкин менә шулай күмәк китапханә ясау безнең татар китапханәсен бетерүгә алып бара дип уйлыйм. Шуннан да инде менә китаплар да ким татар китаплары азрак кайта башлагач, шушы укучылар арасыннан да инде менә урыс балалары күбрәк килә башлагач, шушы китапхана бетәргә дә мөмкин. Шуннан да сез әйткәндәй, менә шушы урыс китапханасына да әйләнү ихтималы бар дип уйлыйсызмы? Бу турыда без җитәкчелеккә дә үз фикерләребезне җиткердек. Чөнки рус милләтеннән булган, русча укырга телгән бөтен кешеләр өчен Чаллыда бик мөмкинчелекләр күп. Әйтеп әйткәнчә, 19 китапхана, бары безнең татар китапханәсе дип аталган Яңа шәһәрдә бердән-бер, үзәк китапханәдә аның бүлеге генә бар, һәм Яңа шәһәрдә 28-нче мәхәлләдә 6-нчы филиал дип аталган китапханәдә аның бер татар бүлеге бар. Күпчелек барлык китапханәдә рус әдәбияты белән тупланган. Менә шушы китапханадагы эш кәгазьләре нинди телләрдә алып барыла, татар һәм урыс телләрендәме? Соңгы елларда безнең эш кәгазьләрен русча таләп итәләр. Менә татарча үткәрелгән чараларында русчага тәрҗемә итәргә кушалар. Чөнки мәдәният бүлеге Казандагы мәдәният министрлыгы аны рус телендә таләп итә дигән сәбәп белән. Димәк, инде сез шушы татарча үткән чараларны да урысчага тәрҗемә итеп, язып утырырга тиеш буласыз. Менә бу бик күп вакыт сорый бездән. Татарча үткәрелгән чараларны исемнәрен дә алыштырып, бөтенсен без русчага тәрҗемә итеп бирәбез инде 3нче елны. Бу бик уңайсыз һәм үзебезгә уңайсыз булган гына түгел, безнең татар теле ике дәүләт теле булудан ике дәүләт телен саклый алмауга борчылып, шушыны әйтәсез килә инде. Ике дәүләт телен саклау өчен эш кәгазьләрендә татарча булуы мөһим дип уйлыйм.